Ринат Галиев урамындагы күп катлы йорт бу. Кәүсәрия Мәүлидбаева фаҗига булган фатир күршесендә генә яши. 9нчы каттан яшькә ярымлык баланың килеп төшүен ишеткәч, башта ышанмадым ди. Гаилә бирегә 1 ай элек кенә күченә, алар фатир арендалап торган. Ой, кызганыч инде бу минем башыма сыймады инде. Төне буе йоклый алмадым. Җирдә яткан баланы узып баручылар күреп ала, ашыгыч ярдәм хезмәтен чакырталар. Коткаручылар килгәч, фатирда тагын 4 һәм 6 яшьлек 2 бала барлыгы ачыклана. Алар ачык тәрәзә янында бер үзләре генә басып торган, өйдә беркем дә булмый ди күршеләре. С окна смотрели с балкона. Тәрәзәдән карап тордык. Коткаручылар баскычтан менеп аларны төшерде. Аннан күршеләр озак кына әти-әниләрен эзләде. Безгә дә керделәр. Кем балалары икән дип сорадылар. Из ряда вон мне даже во сне приснилась внучка. Бу башка сыймый торган хәл. Монда бик күп фатирларны арендага бирәләр. Кемнәр икәнен белеп бетереп тә булмый. Вообще всю ночь не спала. Соңрак балаларның ата-аналары өйгә кайта. Хукук саклаучылар сүзләренчә, гаилә күптән түгел генә Үзбәкстаннан күченеп килгән. Миграция хезмәтендә теркәлмәгәннәр. Әниләре эшсез саналса да, ни өчендер ул көнне балаларын үзләрен генә калдырган. Хәзер тикшерү комитеты саксызлык аркасында үлемгә китерү маддәсе буенча җинаять эше ачкан. На данный момент проводится комплекс. Хәзерге вакытта фаҗига килеп чыгуның бөтен сәбәпләрен ачыклау өчен төрле яклап эш алып барыла. Җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Хәзер балаларны гаиләдән алганнар, аларны социаль приютка урнаштырганнар. Кичә бу хәлләрдән соң 4 һәм 6 яшьлек балаларны ЦРБга урнаштырдык. Тикшерү эшләре биткәнче сабыйлар бүген Аксубай балалар йортына урнаштырырга дигән карарга килдек. Балалар хәзерге вакытта шунда. По данному факту следственными органами принято решение о возбуждении. Тикшерү органнары 109нчы маддә буенча җинаять эше ачты. Хәзер шәһәр прокуратурасында тикшерү уздыра. Балык булмаганнарның хокуклары бозылмаганмы? Барлык органнарның эшен тикшерәчәкбез. Хәзер тикшерүчеләргә әлегә фаҗиганың бөтен нечкәлекләрен ачыкларга туры киләчәк. Ни өчен гаилә миграция хезмәтендә теркәлмәгән? Алар тиешле документларын тапшырган булсалар, балаларына бакчада урын бирелер иде. Әгәр ата-аналарының гаебе расланса, аларга 2 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яный. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.